Татарстан Яңа ғасыр каналында таяну нуктасы тапшыруы. Исәнмесез? Хайырлы кеш, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны төймәләр аша җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Мәктәпләрдә татар телен укыту буенча методиканың камил булмауы хакында инде иң югары даирәдә дә ачыктан-ачык сөйләшә башладык. Шулай бит, әйдәгез әле башта видеоязманы искә төшерик, аннары дәвам итәрбез. Необходимо совершенствовать методику преподавания татарского языка. Татарстан Республикасының дәүләт теле буларак татар телен укыту методикасын, шулай ук укытучылар әзерләүне һәм аларга яңадан әзерлек бирүне, шул исәптән кабат төзелә торган Милли педагогия институты базасында да бу эшне камилләштерү зарур. Телләрне өйрәткәндә башлыча коммуникатив күнекмәләрне үстерү таләп ителә. Безнең президентыбыз моның турында инде ачыктан-ачык әйтте. Министрыбыз да Ольга Васильева телне укыту буенча үзенең фикерләрен җиткерә башлады. Иң элек, әйдәгез әле менә шул сораудан башлыйк. Моңа кадәр укыту методикасының асылы нидән гыйбарәт иде, Кадия ханым? Әлбәттә, иң беренче программаларда ук татар телен аралашу чарасы буларак укыту һәм укучыларда коммуникатив компетенция булдыру максаты куелган иде. Бүгенге көн программасында шушы сүзләр язылган. Ягъни безнең һәр укытучының төп максаты ул укучыларда сөйләм осталыгы булдыру, тел осталыгы булдыру, социаль мәдәни осталык булдыру. Ягъни шушы максат ул инде 20 ел элек куелган иде, ләкин ни дәрәҗәдә менә без шушы максатка ирешәбез, һәр укытучы шушы максатка ирешәме дигән сорау бүгенге көндә бөтенебезне борчый. Марат әфәнде, президентыбыз әйтеп китте, коммуникатив безнең моның турында министр да әйтте, безнең иң элек бытовой уровеньда дип тә әйтте ул имә русча инде кухня телендә дип инде без аны үзебезчә тәрҗемә итәбез. Димәк, сөйләшүне арттырырга кирәк, сөйләшергә өйрәтергә кирәк дип басым ясыйлар. Сезнең моңа карашыгыз нинди? Минем бу проблемага карашым шундый, гомумән мәктәптә предметлар укыту методикаларын масса күләм информация чараларында тикшерү, ул укытуга, айрым алганда татар тел укытуга һөҗүмнең бер формасы. Чөнки педагогик кануннар нигезендә укучылар белән беркайчанда методика, дәреслек һәм укытучы сыйфаты тикшерелми. Аны тикшерергә ярамый. Сезнең беркайчанда телевизордан күргәнегез юк. Рус теле укыту методикасын тикшерү, математик укыту методикасын тикшерү һәм аларның укытучыларның сыйфатларын тикшерү. Чөнки ул инде педагогик кануннарның берсе. Әгәр ул тикшерү булганда, укучы укымый башлый һәм ул белемсез кала. Чөнки белем алуның бер генә юлы бар, хезмәт, белемне биреп булмый, ул су түгел, чәйнеккә салып булмый аны. Әгәр дә бала эшләмәсә, белем аңа керми. Белем эш нәтиҗәсендә генә керә. Бу гносеология дигән фән бар, ул фәннең нигезе. Эшләми, белем керми. Чөнки белем алу иң авыр хезмәт, шуңа күрә татар халкы белем алу инә белән кыю казу дигәннәр. Сез килешмисез кем әфәнде? Беләсез, мин бер яклап килешү генә түгел. Мәсәлә бит бүген туган әйбер түгел. Менә Кадия ханым әйтте, без бүген менә коммуникатив сөйләшүгә өйрәтү мәсьәләсе дип. Бүген без аны шулай дип әйтәбез. Әмма ләкин менә без Марат Васильевич сөйләшеп алдык. 20 ел электә без шушы мәсьәләләрне сөйләшергә җыена идек. Игорь Львович Литвинов бар иде. 90-нчы елларның уртасыннан башлап татар кешесе түгел үзе. Менә аның методикасы ул вакытта дөресен әйтергә кирәк, укытучыларның бер өлеше, шактый өлешеме һәм инде методистлар тарафыннан да кабул итеп бетерелмәде ул вакыт өчен. Нәкъ менә сөйләшергә, аралашырга өйрәтү турында аның инде нигезе шушындый. Бәлки инде ул вакыт өчен артык бик гади булып күренгәндер һәм башка. Шуңа бәйле рәвештә тагын бер сүз әйтәсем килә. Марат Вазовичны әйтә башладаны, мәсәлә бит методика да гына түгел. Методика нинди генә булмасын,
менә баягынакта сүз кагылды, методика ул әйтик 100 ел дәвамында ниндидер фәнне укыталар икән, ул бер туктаусыз методика һәр вакыт үзгәреп тора, һәр вакыт камилләшеп тора. Яңадан да кире әйләнеп кайтабыз, Совет чорындагысына онтабыз да кире әйләнеп кайтабыз. Димәк, сезнең фикергезчә, моның үзгәртү турындагы әлеге сөйләшүләр һәм үзгәртүләр кертү, бу ниндидер яңалык түгел, моны җиңел кабул итәргә кирәк. Бу яңалык түгел, бу бары тик тел сәясәте, дәүләтнең ички сәясәте, дәүләтнең тышкы сәясәтенә бәйле рәвештә алып барыла торган эш. Без күз алдына китерәбез 2000 еллар башындагы латынга бәйле рәвештә, телләр проблемасына бәйле рәвештә, шуннан соң инде төрек татар лицейлары, башкалары, менә шушы җипне без тезеп китерәбез икән, без килеп чыгабыз, менә бу методика. Методика бүгенге көндә иң әйтик рус телендә әйтсәк инде уязвимый, бөтен кеше дә белә торган, бөтен кеше дә үзен профессионал дип саный, әти-әни дә, башкасы да, әйтик нидә интернетта комментарийлар язып утыра торган кешеләрнең барсы да белгеч бу мәсьәләдә. Шуңа күрә бу иң сүз әйтеп була торган мәсьәлә булганга методика мәсьәләсе килеп чыга. Әлбәттә, һәм бу урында чыннан да методикалар төрле булырга мөмкин. Минем татар теле укытучыларын үзебезнең мәгариф системасын яклап беренче сүз әйтәсем килә. Менә без Татарстан халыклар дуслыгы йортында эшлибез. Төрле илләрдән килгән студентлар, яшьләр белән эшлибез. Алардан да төрле кеше килә. Үзбәкстаннан да, Казакъстаннан да, анда үзбәк казак телләре, дәүләт телләре мәҗбүри рәвештә 100% бөтен кеше ул телләрне өйрәнә, һәм шул телләрне белмичә килүчеләр бар. Анда бит инде нинди генә методикалары юк. Менә быел студентлар белән сөйләшәм, аерым алганда Үзбәкстаннан килгәннәр, милләте буенча татарча авыр сөйләшә. Татарча белмисеңме? Юк. Үзбәкчә беләсеңме? Юк, үзбәкчә дә белмим ди. Соң әйтәм, 10 ел мәктәптә укып йөргәнсең бит син, белмисеңме? Димәк, бу безнең Татарстандагы гына проблема түгел. Бу уртак проблема. Һәм ул методикага гына калдыру дөрес түгел, ул мөхитка кагылышлы мәсьәлә. Мин аңыннан сорыйм, Ташкентта үзбәкчә белмичә яшәп буламыни? Булады. Менә без яшәйбез, без шулай. Шуңа күрә алай яшәп була икән, андый яшәүчеләр алар һәр вакыт булачак. Мәктәбенә йөргән, дәресенә йөргән, телне белми, методика гына гаепле түгел. Әмма моңа карап, методика гына гаепле түгел ди. Сез моны белән килешәсезме? Методика гына гаепле түгел, әмма ләкин методика өстендә дә һәр вакыт эшләп торырга кирәк. Менә бүгенге туган ситуация Biz bir яклап безнең өчен катлаулы бер булса, икенче яклап без бүгеннән уйларга тиеш, файдаланырга тиеш, һәм инде безнең өчен ниндидер бер этәргеч бирергә тиеш, менә шушы сөйләшүгә, менә шушындый ниндидер сәяси атмосфера килеп туган икән, безгә ул этәргеч булырга тиеш, татар мәктәпләрен, шушы ук методика, шушы ук дәреслекләр юнәлешендә эшләүне камилләштерүгә этәргеч булырга тиеш. Без юлын табырга тиешбез. Ни өчен безнең татар мәктәпләренә мөнәсәбәт шушылай? Һәм инде татар мәктәпләренә мөнәсәбәт шушылай. Һәм инде җәмгыятьтәге бүгенге көндә методистларны, методиканы, укытучыларны гына соңгы җаваплы итеп калдырырга ярамый. Гаепләргә ярамый. Һәр чорның гафу итегез. Һәр чор бит үз максатларын куя. Мәсәлән, без тарихтан бик яхшы беләбез, татар теленең 18 гасырдан башлап функциональ дәүләт теле буларак Россиядә укытылган, бик күп югары уку йортларында укытылган. Димәк, гасырлар дәверендә дәреслекләр, программалар төзелгән. Ләкин һәрбер чорның үз максаты булган. Менә бүгенге көндә гәрдә президент үзе әйтә икән, укучыларда коммуникатив күнекмәләрне үстергә кирәк дип. Димәк, без дә методистлар шушы юнәлештә системалы эш алып барып, камилләштерү юлында, менә шу уртага салып сөйләшеп, менә шуны очрашуларда ачыклап, алдынгы укытучылар белән сөйләшеп, шушы мәсьәләне бергә хәл итәргә тиешбез дип уйлыйбыз. Мин шуны әйтәсем килә. Президент сүзе ул зур ачыш түгел. Чөнки методиканы үстерү эше бер туктаусыз алып барыла. Һәм бик зур эшләр эшләнә. Мәсәлән, әгәр дә министрлыктан да кешеләр чакырган булсак, министрлыкның бөтен эше методика үстерүгә, дәреслекләрне камилләштерүгә юнәлдерелгән. Ул эштә бик зур көч куелып һәм бик күп эш алып барыла. Кемнәр соң менә Марат әфәнде сайлый әлеге методикаларны, комиссиямы? Кемнәр моның өчен җаваплы? Профессионаллар сайлыйлар. Анда ул өлкәдә эшләүче галимнәр бик күп безнең, профессорлар, академиклар, аннан соң чит ил тәҗрибәсе кулланыла. Вот монда сездә мин күргән идем бер сюжет. Ул әле инглиз дәреслекләре нигезендә ясаган дәреслекләр, төрле алымнар кулланыла. Шуңа мин сезгә шуны әйтәсем килә. Бу проблеманың нигезе татар теле укыту методикасын
үстермәүдә түгел, кешеләрне екләп атына ул һәр вакыт үсә. Бу проблеманың нигезе сәяси татар телен дәүләт теле буларак укытуга каршы чыккан кешеләрнең спекуляциясе. Инде президент каяда барырга чара калмагач әйткән сүзләре. Сез моны аңлагыз. Төп проблеманда түгел. Төп проблема татар теле дәүләт теле буларак мәҗбүри мәктәптә укытылмасын дигән кешеләр Россия күләмендә китәрелеп чыккан әйтелгән кешеләр. Конституция нигезендә ул безгә укытылачак. Телевизорда тикшерү, ул политиканы алга этәрүнең бер юлы. Бер кайчан да методика мәсьәләсе телевизорда тикшерә торган хәл түгел, ул галимнәр ише. Мин сезгә шуны әйтәм, әгәр дә хәзер рус теле методикасына керсәк, мәсәлән, рус теле методикасында хәзер гомумән русча белмәгән балаларга рус теле өйрәтү методикасы юк. Ул чыгарып ташланды. Бөтен балаларга рус теле укытыла, ана теле кебек, беренче класстан. Бар иде Советлар Союзы вакытында русский язык дилә. Рәхмәт, без сезне аңладык. Ирек әфәнде, сез килешәсез. Менә хакыйкатка да карарга кирәк. Әлбәттә, методиканы алга сөрергә кирәк, ул үстерелергә тиеш. Әмма бүгенге көндә статистикага карасак, телевизорда методика шәһәр халкы булып барабыз. Менә безнең халкыбыз кем ул бүген? Бүгенге көндә халкыбыз шәһәр халкы. Татарстанда да авыл халкы 25-30%-ка калып бара. Татар теленең мөхите кими. Мөхитне арттырырга кирәк. Татар телендә сөйләшүчеләр санын арттырырга кирәк. Нинди юл белән? Төрле юл белән. Бу очракта сөйләм телен кулланучылар санын арттырырга кирәк. Менә мин махсус алып килдем. Бер генә менә сишәмбе көнне 3нче класс укучысының үй эше. Менә 2 күнегү калын сузык авазлар гына булган сүз. Парсыз, яңгырау, тартыкларны табарга кирәк. Хаталы сүзне табарга кирәк. Мәгълүм, иглан һәм ятма сүзләрендә. Елга сүзенең дөрес күрсәтелгән җавабы. Минем әйтәсем килә, Булар берсе дә сөйләшү менә коммуникативны арттыра торган түгел. Бу балаларның, бу сыйныфтагы балаларның бәләсе тартыкны белүдә түгел, парсызны белүдә түгел. Алар сөйләшә белмәйләр. Шуңа күрә бу сүзләр алар ул әтисе, әнисе белән эшләп чыга бу әйберне. Алиманың Камил, сезнең балагыз татарча камил сөйләшәдер. Сөйләшә белмәгән кешеләр өчен бу нинди? Бу гомумән кара урман. Менә шуңа күрә ул яклары бар. Татар балалары өчен төзелгән дәрес. Менә шушы методиканы, татар телен укыту методикасын камилләштерүдә нинди юллар, нинди алымнар булырга тиеш? Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан менә монда без инде сөйләшә башладык конкрет мисаллар турында. Бу татар телен укучы балаларга нинди биремнәр бирелә һәм рус телендә укучыларга да аннан җиңелрәк дип әйтмәс идем. Күп кенә ата-аналар бит зарланалар. Төнге 12ләргә кадәр карыйбыз дип әйтәләр. Моның турында видеоязманы карап узганнар дәвам итәрбез. Без хәзерге вакытта сәлам дип аталган яңа буын татар теле дәреслеге өстендә эшлибез. Бүгенге көндә 4 сыйныф өстендә эш алып барыла һәм 1нче сыйныф инде уңышлы апробация узып, Татарстан мәктәпләренә чыгарга әзер. Безнең дәреслекнең бик күп әһәмиятле үзенчәлекләре бар. Һәм иң беренче чиратта шуны ассызыклыйк. Без ниндидер үзгә автор методикасын барлыкка китермәдек. Ягъни безнең автор методикасы юк. Без чит ил дәреслекләрен зур игътибар белән карап чыктык. Һәм дә инде әйдәгез бер модуль үрнәге аша без дәреслекнең структурасына күз салыйк. Мисал өчен уенчыклар модуленә керик. Үзегез күргәнегезчә, беренче чиратта без дәреслекнең үзенә керәбез. Аның электрон форматы сайтта бар, һәм аны җиңелчә генә кулланып була. Укытучы аны дәрестә проекторга яки интерактив тактага куеп, шунда ук бөтен материалларны күрсәтә, аңлата ала. Дәреслектәге рәсемнәр сыйфатлы башкарылган, безнең медиа төркем аларны бик тырышып башкарды һәм шунысы күренә, биредә күбрәк нәкъ менә рәсемнәргә, нәкъ менә төслелеккә игътибар бирелгән. Менә сер түгел социаль челтәрләрдә чыннан да бик күп ризасызлыклар белдерәләр һәм укытучылар да бик күп сөйләшәләр менә шушы методикалар хакында да. Менә яңа төрне бер яктан карадык, икенче яктан караганда шундый сүзләрдә җиткерәләр, бу Хайдарова методикасыннан бик каты аерылмый дип тә әйтәләр. Шулай бит. Менә сезнең фикерегез ничек?
Әлбәттә, төрле дәреслекләр булырга тиеш дип уйлыйм. Мәсәлән, шул ук инглиз телен өйрәнү өчен әллә нинди укыту методик комплектлары бар. Шуңа күрә татар теленнән дә, әгәр дә сайлап алу өчен мөмкинлекләр булдырыла икән, яңадан яңа шушындый укыту методик әсбаплар төзелә икән һәм гамәлгә кертелә икән, әлбәттә бу уңай күренеш дип карыйм мин, мәсәлән, үзем. Димәк, укытучы сайлап алырга, бигрәк тә яшь укытучыларына шундый интерактив чаралардан алар файдаланып эшлиләр. Алар шушы дәрестән файдаланалар. Ләкин шул ук вакытта менә бу һәрбер яңа дәреслек ул ниндидер укыту методик совет аша үтәргә тиеш. Менә бер фикерем белән әйтеп үтә. Мәсәлән, мин дә дәреслекләр авторы. Безнең дәреслекләр белән дә бүгенге көндә мәктәптә эшлиләр. Роза Закиевна дәреслекләрдә кулланыла. Башка авторларның дәресләре дә бар. Менә Сәлем, бу минем аспирантым Рашат, әйме? Ул шушындый эшкә алынды, яшьләр шушы эшне башкаралар. Аларга бар тик рәхмәт әйтәсебез килә. Ләкин шул вакытта, мәсәлән, шушы дәреслек турында, менә сез игътибар иттегезме? Анда биремнәр татар телендә генә. Менә бер кеше сорау бирәләр. Ни өчен рус телендә дә бирелмәгән? Бу бит рус балалар өчен төзелгән дәреслек. Менә Ирек әфәнде әйтте, хәтта татар балалары биремне аңламаска мөмкин. Ягъни менә шушындый нечкәлекләр, хәтта бик кичкенә методик нечкәлекләрне уртага салып, шуларны төзәтеп барырга кирәк дип уйлыйм вакытында. Менә чыннан да сез килешмәдегез. Мин уртага салу турында килешмәдем. Уртага салу сүзе ул бу халык каршында түгел, методистлар каршында. Методистлар ул профессионал, профессиональный эш. Анда методистлар гына эшләргә тиеш. Чөнки нечкәлекләре бик күп. Инде татар теленең авторитетын күтәрү, аның өйрәнү өчен стимуллар булдыру юлында бу беренче проблема дөньяда түгел. Дөньяда ул хәл ителгән проблема. Чөнки әгәр дә сез халыкара документларга килсәгез, Европада аерым алганда Европа Советы эшләгән билим компетенцияләре дигән әйбер бар. Билим компетенцияләре нигезендә хәзер безнең федераль дәүләт стандартлары төзелгән, билим стандартлары. Ул билим компетенцияләрендә туган тел иң беренче билим компетенциясе, иң зур билим компетенциясе булып тора. Туган телен белмәгән кешегә билим турында документ бирелми. Туган телдән иң беренче киратта имтихан каралган. Безнең ил генә ул стандартларын төзегән Европа компетенцияләре нигезендә. Ләкин аннан туган тел компетенциясын, тип компетенциясын төшереп калдырган. Сез башыгызга китереп карагыз әле, 22нче елдан башлап безнең балалар инглиз теленнән мәҗбүри экзамен бирәчәкләр. Туган телләрдән экзамен юк, имтихан юк. Әле туган телләрне гомумән ирекле укыту турында сүз алып баралар. Ул вакытта татар теле бөтенләй бетәчәк. Бу минем әйткән сүзләрем, ул уйлаган хыялы әйбер түгел. Бүген Россиянең регионнарында туган телләрне ирекле укыту политикасы алып барыла, законда каралмаса да ул. 7% татар баласы туган телен укый. Татарларның күбесе Россия регионында яши, 75%. Алар надан, гомумән надан, укый яза белмиләр. Менә президентыбыз Рөстәм Нургалиевның игътибар белән тыңласак, чыгышында методика турында сүз бара һәм кадрлар турында. Кадрлар әзерләү. Бу мәсьәлә шулай ук инде 20 ел элек күтәрелгән иде. Ниндидер формада аңа якында килеп карадык. Мәсьәлә бит нәрсәдә? Рус телле балаларга татар теле укыту турында сүз бара. Татар мәктәпләрендә, авыл мәктәпләрендә түгел. Безнең укытучыларыбыз кемнәр? Авыллардан җыелган яшьләребез, нигездә кызлар, киләләр дә 5 ел, 6 ел укыйлар да рус мәктәпләренә, шәһәр мәктәпләренә, район үзәгендәге рус телле мәктәпләргә укытырга баралар. Менә төп проблемаларның берсе методика нинди генә булса да кадрлар әзерләү мәсьәләсенә игътибар тиешле дәрәҗәдә аларны махсус әзерләргә кирәк. Әйтик, башкалар белән бер дәрәҗәдә. Шуннан да укытучы шулай үзенең гаиләдән генә түгел, укытучы да телгә мәхәббәт уята ала. Теләсә инде ул татарлар өчен генә түгел, башкаларга да. Менә монда шуннан да килешмичә мөмкин түгел. 11 ел татар телен укып та татар теленә өйрәнә алмый икән аларның балалары. Әлбәттә, әниләр тәнкыйть сүзләре яудыра башлый. Ни өчен аларга көн саен керә ул татар теле, нишләп соң ул юк? Мәсьәлә бит татар телен укытуда түгел, өйдә телгә карата, татар теленә карата бу очракта нәфрәт дисәм инде катырак булар. Нәфрәт кенә булмый. Менә безнең хәзер редакторыбыз безнең тагын бер мисал күрсәтер. Бу рус балаларына шушындый
иеше бирелгән. Менә бер яктан уйлап карасаң, ул кадәр кирәк микән аларга төпченләргә шул дәрәҗәдә татар телен белергә, шулай бит. Менә нәрсәдә соң проблема? Ни өчен? Әгәр дә булай торып укыталар икән, бәлки нәфрәт ул өйдән түгелдер. Безгә җайлырак турлайтырга өйдән нәфрәт уяналарның татар теленә дип. Әгәр дә кызык укытмасалар. Өйдән генә түгелдер дип әйтергә кирәк. Өйдән дә һәм методика, дәреслекләр бөтенесе бергә Гафу итегез, мәсәлән, сез күрсәтәсез күнегү менә бу кайсы дәреслектән алынган. Менә тулы мәгълүмат булсын. Безнең гомуми планда тәнкыйтьләргә күнеккән бит халык. Менә бөтен методика дөрес түгел, менә дәреслекләр начар, программа дөрес түгел. Менә мин сезгә әйтеп үттем, программада акка кара белән язылган. Нәрсәгә өйрәтергә тиеш укытучы? Укытучының төп максаты нидән? Менә бу кайсы сыйныф дәреслеге? Кем аның авторы? Мәсәлән, шундый конкрет булсын. Икенче сыйныф дәреслеге. Икенче сыйныф дәреслегендә, әлбәттә, мәсәлән, мин үзем укытучы буларак әйтер идем. Һәрбер бирем, ул мәсәлән, син диалог төзеп сөйләгез, сорауларга җавап бирегез, күмәк сөйләшү үткәрегез. Шундый пландагы биремнәргә өстенлек булырга тиеш. Әлбәттә, грамматикасы да булмый. Һичшиксез. Бunda өстәп шуны әйтәсе килә иде, татар теленә тискәре караш дигән. Тагын менә безнең эшебез шундый, без төрле милләт белән эшлибез. Дуслык йортында күп милләтле якшәмбе мәктәбендә эшләп килә. Шул исәптән анда татар теле өстәмә рәвештә өйрәнелә әле менә мәктәптә өйрәнүдән тыш, безнең балалар килеп өстәмә татарчада өйрәнеп китәләр. Татарстанда татар теленә тискәре караш ул юк. Ул бар бик кичкенә 1% өлешендә. Менә хәзер нишәнче ой татар теленә каршы җәмгыятьне күтәрергә тырышу бар бит инде хәрәкәте. Әмма җәмгыять күтәрелми. Рәхмәт бу җәмгыятькә. Ул күтәрелми татарга каршы да, татар теленә каршы да. Бу сәламәт җәмгыять. Аңа рәхмәт әйтергә кирәк. Һәм мин уйлыйм, әгәр дә инде шулай да, шул ирекле дәрәҗәсенә барып җитсәк тә, ни булса да, безнең республикабызда татар телен өйрәнүдән баш тартучылар бик аз булачак. Чөнки ул безнең республикабыз өчен тел дәресе түгел. Ул безнең республика өчен үзара бергә яшәү дәресе, бер-беребезгә хөрмәт дәресе. Һәм без ул дәресне һәрвакыт өйрәнәчәкбез. Һәм кануни рәвештә без аны өйрәнергә тиешбез. Шулай бит, монда еш кына яңгырый башлый. Менә алар инглиз телен бирергә тиешләр. Инглизне дә бирсеннәр, русны да, татарны да, тагын әле чуашны да бирергә мөмкиннәр. Шулай бит. Менә моның турында монсын инде аерым сөйләшү. Менә хәзер без методикага әйләнеп кайтып, тагын бер яңа методика турында сөйләшеп алыйк әле видеоязманы караганнан соң. Исәнмесез? Хәлләр ничек? Яхшы, рәхмәт. Асыйның хәлләрегез ничек? Мин маймыл, мин ерак планетадан килдем. Мин маймыл. Ә син кем? Мин Асоль. Ой, яхшы кыз. Менә бу системада балалар сөйләшә. Балалар аралашуга чыга, чөнки алар менә шул күнегүләр аша, ситуатив күнегүләр аша, монда уйный. Күрәсез бит, аларның дәфтәрләре дә юк, китаплары да юк. Алар монда уйнарга килә. Алар дәрес дип тә кабул итмиләр. Менә бу методика буенча инде 2нче яртыеллыкта сөйләшә башлыйлар диләр. Ни өчен алайса без аны бөтен җирдә кулланмыйбыз? Ләкин минемчә бик күп укытучылар мәктәптә, менә мин укытучыларны гаепләнү шулай ук хупламыйм. Бик күп мәктәптә укытучылар теләсә нинди методика буенча дип әйтгәндә, беренче дәресләрдән үк шулай исәнләшергә, хәл сорашырга, рәхмәт әйтергә, үзләре турында әйтергә өйрәтәләр. Шуңа күрә татар телен өйрәнгән мин беренче курс студентлары килгәч безгә, без алар белән сөйләшә башлагач, кем сөйләшергә өйрәткән, кем бары тик текст тәрҗемә итеп утырган, шуны күрәбез. Ягъни әгәр дә беренче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка кадәр сөйләшкәннәр икән, шул рус кызлары һәм рус егетләре алар мине бөтен сорауларга җавап бирә алалар, күмәк сөйләшүдә катнаша алалар. Менә монда тагын бер сорау килеп туа, хөрмәтле җәмәгать, бәлки безгә мотивация турында сөйләшергә кирәктер. Ни өчен балаларга татар телен өйрәнергә кирәк? Беләсең, мәсьәлә бит менә без әйтәбез, өйдәге хәл, ата-аналарның башкасының монда ихтыяҗ турында сүз алып барырга кирәк. Бәлки инде менә монда министрлыкның эше турында да сөйләшәбез, хөкүмәтнең гомумән Россиядә, бигрәк тә милли республикаларда 90нчы еллардан башлап тел сәясәтенең излекле рәвештә, планлы рәвештә, үзлексез рәвештә баруы кирәк иде. Менә бу мәсьәләнең килеп тууы, инде җомшак итеп әйткәндә, менә шушы эшнең тиешле дәрәҗәдә эшләп бетерелмәвенә дә бәйле. Ансындан да күрергә кирәк. Менә әйтәбез икән инде, ул бит урамга чыкса да, ата-ана үзенең эш урынында да, күрше тирәләре белән дә азмы күпме
hürmet yüzünden hem indi iş urundan da indi ol özünün hüneri kireklik yağından da meseleni İhtiyaç bulurga tiyiş, şulay bet. devlet tarafından, cemiyet Türlü yoklap. Marat Efendi, mine tatar tilin okutunu kamilleştirude nerse toyonu nuktası bulurga tiyiş? İhtiyacdan başka min istebeytesim kirek vakıtta. Min sizge misal getirem. Mesela Россия империясында татарларны русчага өйрәтү проблемасы 1870 елда дәүләт дәрәҗәсендә куела. Бу 150 ел элек. Анда иң беренче булып куела татарлардан рус тел укытучылары хәзерләү, аның белән Каюм Насыйри шөгыльләнгән. Аннан соң шөгыльләнә башлаган. Аннан соң татар тел укытучылары хәзерләп биткәч, алар нигезендә мәдрәсәләрдә, мәктәпләрдә мәҗбүри рәвештә рус тел укытуны кертергә куелган бурыч ул программада. Аннан соң куелган предметларны рус теленә күчерүгә һәм татарларны, гомумән татар халкын рус теленә күчерүгә 150 ел вакыт киткән. 150 ел. Ә сез 30 елдан соң ниндидер нәтиҗә таләп итәсез. Русларга шул кадәр зур көчле дәүләткә, империягә татар халкын бөтенесен рус теленә өйрәтү өчен 150 ел вакыт кирәк булган. Вот әйдәгез 150 ел шул политиканы алып барыйк Татарстандагы булганын. Карарбыз. Әгәр минем телем бетә икән, озакламый тамырым корый икән, бу дөньяда ник яшәргә дә, нигә яратырга? Балалар тудырырга, чәчәкләр үстерергә, нигә җырлар, китаплар язарга? Икенең берсе я тере килеш туфракка әйләнергә, я көрәшергә. Мин көрәшергә булдым. Нурихан Фаттахның әлеге сүзләре турында уйланыйк әле, дуслар. Сау булашабыз. Исән-имин булабыз.